Данир, яра, шаярдық, келіп шықтық та, шынында сценарий турында сөйлей башладық. Тамашашылар да ойлап отырдылар, бұлар шыннан да әзірленмәгәннәр икән. Ничек бар, нәрсә телиләр, шуны сөйлиләр дип уйларлар. Шуңа күрә әз генә Данир җитдирәк булыйк. Сценарийның сүзләренә генә түгел, хәтта шигырына кадәр күңелемдә, Данир. Шигырьларын да ятладым. Язган икмени без? Ну давай. Мин язган идем. Шыннан да шаярмый инде. Давай. Итак, шигырь. Күлмәгез, пожалуйста. Рифат, син ышандырга да серьезно. Язгын ортқара китәр, сине күргәч күләсе килә. Бер лирический музыка мына. Хөрмәтле дуслар, күлмәгез әле, пожалуйста, сез нишисез, вот. Данир. Тырышандыр. Тырышандыр. Хөрмәтле дуслар, күлеп кенә дөнья бармый. Болды, мен все. Возьми себя на рука. Нормально я на ногах. Тормыш авыр диеп зарланабыз. Кем күргәнсең мондый тормышны? Тәмле ашабыз, матур киенәбез. Шушы әллә начар тормышмы? Сәхнәләрдә басып торам, тамашачы каршында. Данир, давай продолжай, ничего не знаю башка.